Әни ясап китергән, өстендә парлары биеп торган чәйнең борыныма килеп бәрелгән хуш исе бик тә таныш тоелды. Ышанмыйча гына: "Юкә чәчәк аткандагы ис таралды", дидем. Бераз аптырап, яшькелт алтынсу чәйне кабып куйдым. Юкә бит ул безнең як агачы. Төркия исә кызыл, сары, шәмәхә, яшел, кыскасы берсеннән-берсе матуррак төстәге җимешләр, яшелчәләр белән тулган ил. Әнигә минем чәйне шулай аптырап кына кабып куйганым бик ошап бетмәде күрәсең. Корыгына: "Ихламыр ул, ихламыр чәе, шифалы, суык тимәсен өчен эчәләр", дип куйды. Тизрәк рәхмәт әйтергә ашыктым, чәй өчен сөенгәнемне күргәч, куанды, башка бүлмәгә чыгып китте. Кайнар, әмма искиткеч йомшак тәмле чәйне эчә-эчә, ихламурны тиз генә сүзлектән карыйм. Юкә чәчәге шул. Ах, юкә чәйенең хуш исе, татлы тәме. Тын юлын иркәли, күзәнәкләрне тынычландырып язып җибәрә. Хәтта баштагы тәртипсез, чуалып бетеп ялыккач күңелне йолыккалый башлаган килде-китте фикерләргә кадәр үз урыннарын табып йоклап китә төсле. Чәйне тиз бетүеннән курыккандай аз-азлап кына йотам. Үзебезнең якларның яшел болыннарында үскән эреле-ваклы кыр чәчәкләре исләрен сеңдергән бал тәмен тоеп ләззәтләнә. Юкә балы тәме. Шунда бер мизгелгә әллә ничә мең чакрым ераклыкта яшәүче үз әниемнең көрән мәтрүшкә салып ясалган чәен бал белән эчеп утырган халәтемә күчкәндәй була. И әни, ерак юлга җыенган кызыңның күзләренә карап фал ачкандай әйткәнсең бит. Биянай белән үз әниң арасында аерма, ярма бөртеге кадәр генә. Берсе Вәсилә, икенчесе Әминә, икесе дә бер чор балалары, яшь аермасы сынаулы гына. Әни 43, Биянай 41 елгы, 41-нче елгы. Икесен дә сыйфатлыйм дисәң, татарның бик матур әйтеме телгә килә. Кеш көне, төш көне. Нәкъ шулай, әллә ни озын буйлы түгелләр, җыйнак кына гәүдәле, җитез куллылар, үзләре йөгрек фикерле, кайчак кырыс, кайчак тапкыр сүзле. Икесе дә сабый чакта ук берсе әтисез, икенчесе әнисез калып, ятимлекнең, үксезлекнең ачысын, төшесен җитәрлек татыганнар. Икесе дә 4 бала анасы һәм гомерләренең күп өлешен шул балаларын ялгызлары гына аякка бастырганнар. Икесе дә татар авылында туып үскән татар кызлары. Берсе Актаныш районындагы Усыдан, икенчесе Чифтәләр районына караган Корыхөектән. Икесе дә бер тарих кыйпылчыгы. Авыллары төрле районнарда гына түгел, хәтта диңгезләр, таулар аерып торган төрле илләрдә урнашкан. Әмма ата-бабалары бер туфрактан, Татарстаннан. Берсе мәтрүшкә, икенчесе юкә чәчәге. Берсе җир чәчәге, икенчесе агач чәчәге. Төрле җирләрдә туып үскән, гомер иткән әниләрне татар апалары гомер-гомергә өй чыланында, чормаларда киптереп саклаган, җанга, тәнгә сихәт, көч бирүче, күңел керләрен эретә торган шифалы менә шул чәчәкләргә охшаттым. Безнең халык көрән мәтрүшкә 70 төрле авырудан дәва дип саный. Юкәне зурлап, юкәнең чәчәге бал, кабыгы юкә, агачы сөян дигәннәр. Икесеннән дә әллә никадәр файда күргәннәр, икесен дә кадерләгәннәр. 100 төрле дәва һәм көч-куәт биргән кипкән мәтрүшкәләр, кипкән юкә чәчәкләре дәвре. Очерк 2019 елда язылды. Автор Айзирәк Гәрәева-Акчура. The fragrant aroma of the steaming tea my mother had made felt so familiar as it wafted towards my nose. Almost in disbelief, I said, "It smells like the blooming linden flowers." I took a sip of the greenish golden tea. "Ahlamur, it's healing. People drink it to prevent colds," said my mother-in-law.
As I drank the hot, yet incredibly gentle and delicious tea, I looked up ahlamur in the dictionary. Indeed, that's what it was. Ah, the aroma of Linden tea. Ah, its sweet taste. It soothes the airways, calms the cells, and brings peace. In that moment, I felt as though I had been transported back to my mother's place, thousands of kilometers away, drinking her tea, infused with blue oregano and honey. There is hardly a grain of difference between your mother-in-law and your own mother. One is Vasilia, the other Amina. Both are children of the same era, born just a couple of years apart. My mother was born in 1943, my mother-in-law in 1941. Both perfectly match the beautiful Tatar saying, small but mighty. Indeed, neither of them is particularly tall, but they are compactly built, quick with their hands, sharp-minded, occasionally stern, and often witty. Both are Tatar women who grew up in Tatar villages. One is from the village of Usi in the Akdeniz district, the other from the village of Korohöyük in the Shiftele district. Both are fragments of one history. Their villages are not only in different districts, but separated by seas, mountains, and different countries. Yet, their ancestors came from the same land, Tatarstan. One is oregano, the other is linden flower. One blooms from the earth, the other from trees. These mothers, born and raised in different lands and having lived through different times, reminded me of those healing flowers that people have dried and preserved for generations in their attics and storerooms to bring health, strength, and comfort to body and soul. Our people consider blue oregano a cure for 70 kinds of ailments. Linden is revered with the saying, the linden's flower is honey, its bark is bast, and its wood is timber. Both have provided countless benefits and both are deeply valued. Dried oregano and dried linden flowers filled with 100 kinds of healing and vitality.